Rayonumuz oqsaqalları Oğul Xo'jalik һәм азык-түлек идарәсе белгечләре белән берлектә чәчүлекләрнең торышына бәя бирелде. Ел бик әйбәт килде. Чәчүлекләр бик матур. Бик матур гына киләләр. Хәзер инде безнең Аллага шөкер бөтен фермерларыбыз да ошлама белән, ниндидер ниләр средства защиты растениялар белән матур иттереп, яңа әйбәт орлыклар белән аларны агулап шулай иттереп чәчкәннәр. Инде чәчүлекнең торышлары бик матур. Тулайым алганда бөтен хуҗалыкларда да менә бүгенгә кысан финанс чорында акчасын табып кредит алганнардыр инде хуҗалыклар. Шулай күп кенә ашлама туплап, ашламаны чәчкәндә һәм чәчкәннән соң подкормка ясаулар бу бик тә күңелгә ошый торган әйбәт. Район буенча тулайым алганда чәчүлекләрнең торышын яхшы дип бәяләрлек. Барлык аграрийлар да технологик алымнарны үтә бешиләр, ләкин кайбер урында кисәтүләр дә ясалды. Яз игенче өчен уңай килә. Җирдә дым запасы яхшы гына тупланды. Ходай Тәгалә яңадан инде табигать афәтләре китереп чыгармыйча, уборка чорында яхшы гына һава шартлары булып, шушы куйган хезмәтнең нәтиҗәсен күрергә, уңышларны исән-сау җинап алып, һәрбер семьяга, эшләгән кешегә хезмәт хакы түләрлек, районның социаль йөзен үзгәртә торган мөмкинлекләр әлбәттә арта торган була. Көннәр матур торып, яңгырлары вакытында явып, тир түгеп хезмәт куйган механизаторларга лаеклы хезмәт хакы да алырга язсын. Район башлыгы Туган як һәм Август Мөслим агрофирмаларының тәҗрибәле делянкаларның уңышка бер адым булып торуына басым ясады. Бәхәссез фәнни алым эштә югары нәтиҗәләр бирә. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.